Ничек кавыштыгыз? Сөйләп җибәрегез әле. Мин 77 жылда армияга кайткастан яшелчә бригадиры булып эшли башладым. Армияга кайтышка ук. Фәридәләр, алар вакытлары укучылары, алар чубутарга чәләре бүтән класслары белән почти инде вакытта кызлар бит эшлиләр бик, эшчәннәр. Менә шунда инде мин күреп алдым, эшләгәндә. Әйтәм бу Бигрәк тырыш дидеңме? тырыш кыз бу, әйтәм, тормыш итәргә әйбәт булыр авыл җирендә дидем. Минем инде чәчәк туганы һәм миңа ни бирделәр, эшләмәсәң дә ярый. Синең стажларың изелми, балаңны гына карап җат, идә генә дип. Монда эшләргә инде совхоз да бетте, эшләргә урын да юк иде. Хәбәр мине чыгармады да. Бу идә генә, үзебезчә генә шулай хайваннар асрап, бакчалар күп утыртадырык, бәрәңге бакчалары, 5 бакча утыртадырык ул заманда. Бер-береңне ишетә белергә кирәк инде, бер-береңне җул куя белергә кирәк. Сабыр булырга кирәк инде. Нинди генә вакытлар булмый бит инде тормыш булгас. Бер-береңне аңлау инде, самый главный. Бер-береңне аңлап яшәргә кирәк. Тиз генә белмәдек шул, бит инде бала күрмәгән дигәндәй. Башта 1 яшьләрдән авышкастыр инде, шул шундый икәнен белеп алдык та инде. Аннан соң больницаларга җиртә башладылар инде безне. Аннары соң инде комиссияларга бардык инде, шул ишетми торганнарның, аларның үзләренең школалары бар, шунда комиссияга җибәрделәр дә безне. Шуннан безгә әйттеләр, 5 яшьтә без аны шунда детсадка бирдек, балалар бакчасына. Казанда. Казанда бик асат булмады инде. Бик бердә җиңел булмады. Мен әтияне бик каршы булды инде үзе. Алар бик каршы булды, дип баланы җәлләмичә итәсез дип. Сез шунда ничек җибәрәсез дип, аны бит инде иде тотып та булмый. Яңа бит алга таба Яшәргә яшәргә кирәк. Менә шул 5 яшьтән шунда детсадка җирде. Атна сайын шимбә көнне барып аладыр инде без аны. Жал көнне кичтәнме или понедельник иртә беләнме, шулай илтеп куядыр.